Килинче дип шаярта Рифкат Шафиков һәм легендар Волгасының ишеген ачып җибәрә. Яраткан хатыны Гөлнур ханым белән алар 53 ел бергә гомер итә. 4 бала тәрбияләп үстергәннәр. Бүген 8 оныкка яраткан Дәвәни белән дәвәти алар. Минем иптәшем бер яркылы гына торды. Шуңа күрә без ул көнне инде яшьләр белән күршедә булса да пар ат җигеп урамнар әйләнеп шулай бик күңел итеп өйрәнештек. Берсе санап, берсенә берсе каршы әйтмичә. Самое главное. Шулай итеп алга таба дәвам итәргә кирәк инде. Теләшенең иң нык гаиләләренә бүген мәхәббәт һәм тугрылык медальләрен тапшырдылар. Ярты гасыр элек туй ясап өйләнешә алар. Бүген шундый 17 пар җыелган. Нурия ханым белән Миңнехаҗи әфәнде Салиховлар үз авылларында беренчеләрдән булып кызыл туй үткәрә. Ул көнне бары тик яшьләр генә җыя 2 яшь йөрәк. Икесе дә гомер буе район өчен хезмәт куйган. Миңнехаҗи элекеге Ленин бүгенге август хуҗалыгында, хатыны Нурия берничә авылда фельдшер булып эшли. 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Атлар киендереп, без Петровскилар аркылы весь авылларны йөреп кайттык, шулай торып. Шунда гына нитә булганы. Гармуннар белән, баяннар белән урамнарда туктап, җырлашып, биешеп, шулай итеп йөрдек туй вакытында. Сабырлык дигән нәрсә хатын-кызга бара тиз күбрәк. Кышыткан капшыгы хәтлек булар ди шунда. Җем ирләрдә. Ирләр кызурак кеше. Исмәгыйль абыйның йомышы төшеп сабагы барганда Фәния апа белән бер машинага туры киләләр. Һәрбер гаиләнең үз тарихы, ә менә бәхет серләре охшаш. Фәния ханым белән Исмәгыйль әфәнде Хәсәновлар туйларын 1972 елның күз ачкысыз буранлы декабрендә үткәрә. Никахларын өйдә теркиләр. Фәния ханым ак күлмәк, ак фата киеп, төп йортка килен булып төшә. Моңарчы якын тирәдә ак күлмәк киеп кияүгә чыккан кызлар булмаган. Безнең Аллага шөкер гомер юлыбыз күз ачкысыз буранны көнне кырылса да аяз булды. Бер-береңне тыңлап, бер-береңнең сүзен тыңлап яшәсәң, сүзең бер булса, ике кешенең бер фикергә килсәң яшәп була. Теләче районы зур түгел. Монда 13 мең ярым кеше яши. Бу елның 6 аенда 20 никах теркәлгән. Туйларның герләр чагы әле алда, июль һәм август айларында. Әле алар барсы 24. Дөресен генә әйткәндә 17-се килде. Район оештырганда хәлиткеч роль уйнаган кешеләр булар. Моннан 30 еллык бүгенге көндә дә Аллага шөкер матур итеп яшиләр, аралашып бер-берсе белән хәлләрен белеп торалар. Һәм инде кирәк чагында без дә алар белән киңәшләшеп алабыз. Матур гадәтләр бүген дә бар. Яшь парлар туй көнендә Теләче паркына керми калмый. Агачка йозак эләләр, ачкышын күлгә ыргыталар. Шул рәвешле никахларында ныгыталар. Теләче районыннан Алия Хәйретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.